Соя перспективный, выгодной культуры. Соя Россиядә җитештерелеп тә үзебезнең ихтыяҗны каплар өчен җитми торган бердән-бер культура. Шуңа күрә ул читтән кайтартыла. Хәзер үзебездә күбрәк үстерергә җыеналар. Сояны кулланырга мөмкин май культурасы буларак, аның азык-төлек эшендә кулланырга мөмкин, һәм кулланалар сояны терлекчелектә югары аксымлы терлек азыгы буларак. Россиядә соя күбрәк терлек азыгы буларак кулланыла. Аны ашаган хайван итлерәк була. Сыер сөтенең майлылыгы арта. Узган ел Татарстанда соя 5000 гектарда чәчелгән. Ул җылы яратканлыктан көньяк районнарда Спас, Әлки, Алексеевск, Буада игәләр. Урожайность буенча инде ул яхшы елларны 18-20 центнер бирергә может, былтыргы җылны авыр жыл булса да, без аны гектарыннан 12 центнер җыеп алдык. 12-13 центнерга чыкты. Терлек азыгы өчен бик югары аксымлы әйбәт культура дип әйтәм. Бездә сояның 15 сорты үсә. Татарстанда чыгарылганы да бар. Миләүшә дип атала. Аны Авыл хуҗалыгы институты башка төбәкләргә дә тәкъдим итәргә әзер. Быел республикада сояны 3 тапкырга күбрәк утыртачаклар. Для республики это, в принципе, перспективная культура. Терлекчелек үсеш алган сайын безгә сояны да күбрәк үстерергә кирәк. Азыкка ихтыяҗ зур. Хәзер читтән кайтару турында түгел, аксымга бай культураларны үзебездә үстерү хакында уйларга кирәк. Бу культураны үстерү өчен заманча технологияләр кирәк. Шуңа да аңа барлык хуҗалыклар да алынмый әле. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.